Есеніміз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алгатаба койбір темалар турында кыскача. Йоршолда жыллык шитерлерин гидравлик сынаулар башлана. Биринчи этапка кимдер элегешек? 1 майдан рәсми рәвештә бакча сезоны башланды. Бу юнәлештә эшләр ничек оештырылган? Йоршолда кырысары яна торган янгын куркынышы иң зур булган урыннарны атадылар. Исемлеккә Казан, КамАЗ, Яшьлек проспектлары, металлургия, промышленный урамнары һәм башкалар кергән. Бүген бу хакта хуҗалык җитәкчеләре белән киңәшмәдә федераль янгынга каршы хезмәтнең 15-нче отряды башлыгы Алмаз Мифтахетдинов хәбәр итте. Республикада 11 майга кадәр янгынга каршы махсус режим гамәлдә. Бу чорда учак ягу, каты көн күреш калдыкларын, былтыргы үләннәрне һәм чүпчәрне яндыру, янмый торган махсус савытларда ризык әзерләү өчен ачык уттан файдалану тыела. Хочу обратиться к руководителям предприятий и учреждений, имеющих сухую растительность вблизи своих объектов и территорий, о необходимости покоса травы и опашки территорий, в том числе и в осенний период. Алмаз Мифтахетдинов искәрткәнчә, язгы җәйге янгыннарны профилактикалау усулларын һәркем белә. Бу сөрі минераллаштырылган полосалар салу чүпчәрне вакытында чыгару, территорияләрне коры үсемлекләрдән чистарту һәм учаклар кабызмау. Опашка элементарная должна быть, особенно в промышленной части города. Улица Промышленная, улица Металлургическая, улица Моторная. Так, да? От окурка, который зачастую просто выбрасывается в окно автомобиля. Все тут начинается. Янгынга каршы махсус режим гамәлдә булган вакытта штрафлар суммасы арттырылды. Физик һәм юридик затларга ул 10 меңнән 800 мең сумга кадәр тәшкил итә. Быел инде 2 кеше административ җаваплылыкка тартылган. Алар 15 мең сумлык штраф түләячәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Предприятиеләрне даими контрольда тотарга кирәк. Бүген аппарат киңәшмәсендә мэр Наил Мәгъдиев бакча ширкәтләренә йөртүчеләр турында сөйләде. Исегезгә төшерәм, 1 майдан рәсми рәвештә бакча сезоны башланды. Шәһәр бюджетыннан ташламага ия булучыларны йөртүгә 20 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Бу юнәлештә эшнең ничек оештырылуы турында алдагы материалда сөйләрбез. Бакчачыларны майдан сентябрьгә кадәр йөртәчәкләр узган еллардагы кебек 38 маршрут планлаштырылган. Алар 83 бакчачылык җәмгыятен үз эченә алачак. Чалда 6 автобус җибәрү пункты каралган. В рамках подготовки к перевозке пассажиров в садоводческие общества проведены работы по ремонту и окраске урн и скамеек, указателей остановок, а также по очистке территории. Также для удобства горожан на остановке Красные Челны дополнительно установлено 5 скамеек. И, наконец, на остановке по улице Шамиля Усманова установлено 2 остановочных павильона. Бакчачылык ширкәтләренә йөрү ташламалы транспорт карталары буенча башкарыла. Ул барлык 38 маршрут буенча да эшли. Ташучылар булып 2 компания, Альтекс һәм Авантек тора. Яшелчә бакчаларына ташу шәһәр буенча йөрүче автобуслар сонына йогынты ясамаячак дип тынычландырды шәһәр мэры. Я где-то обращение читал в части того, что часть автобусов якобы с городских маршрутов уйдут на перевозку пассажиров в сады и огороды. Это 2 разные истории, так, да? Так точно. Муниципальное предприятие, которое занимается перевозкой пассажиров в городе, не занимается перевозкой пассажиров в сады и огороды. Бакчаларга пассажирлар ташу белән шөгыльләнүче предприятиеләр эшенә даими контроль булырга тиеш дип ассызыклады Наил Мәгъдиев. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Йоршолда җыллык челтәрләрен гидравлик сынаулар башлана. Йоршол җыллык челтәрләре хезмәткәрләренә 740 километрдан артык торба үткәргечләрне тикшерергә кирәк булачак. Опрессовканың 1 этабы 13 майда башлана. Кайнар суны сүндерү регламенты 14 көн тәшкил итә. Әмма белгечләр гидравлик сынауларны кыска вакыт эчендә төгәлләү өчен һәр вакыт максималь тырышлык куялар. Традиция буенча эшләр этаплап үткәрелә. Икесе шәһәрнең көньяк-көнбатыш өлешендә һәм 4-се төньяк көнчыгыш өлешендә. Опрессовканың 1 этабына зәп бистәсе тулысынча өлеше Мәләкәс Аръягы, Назым Якупов урамындагы 14-нче йорт, 28-нче Шаян балалар бакчасы, 26-нче микрорайон шәхси сектор эләгәчәк. Безнең хәрбиләргә чиратагы шифлык ярдәмен тапшырдылар. Бүген Йоршоллы мэр Наил Мәгъдиев махсус хәрби операция зонасына сәфәре турында сөйләде. Исегезгә төшерәм, хәзерге вакытта 4 меңнән артык ир-ат алгы сызыкта. Шәһәр башлыгы ватанны саклаучыларга ярдәм итүче барлык активистларга һәм волонтерларга рәхмәтен белдерде.
Челнинцы оказывают практически ежемесячно такую существенную поддержку. Это специальные приборы, техника, автомобили, мотоциклы. Все, что сегодня нужно на линии боевого соприкосновения. Harbiylarning keyfi sug'urishgandek shahar boshlig'i hozir olar ishini butun kerakli sheflik yordamning shiratdagi partiyasini formulashtirib bora. Ham yordam doimiy negizda bo'lashaq deb oziqladi Noil Mag'diyev. Yorshovulda tilagan har kim donorlik aksiyasida qatnasha ham suyak miyi donorlarining federal registrina kira oldi. Buning uchun Venadan 4 ml qon topshirishga kerak edi. Ammo reyestrga borishda ilakmaskada mumkin. Bu haqda kelasi minutlarda. Помогаю людям, все равно это же помощь, кому-то нужна кровь. И я становлюсь частью чего-то большего. Игорь Хамari Ishparskih uchun qon oluv o'zaga endi ikkinchi yurtga aylangan 10 yil davomida ular qon topshiruv ham suyak miyi donorlari registrida turadilar. Кровь я сдаю уже 10 лет, по-моему. Начала сдавать, когда познакомилась с мужем. Он донор, и я тоже к нему присоединилась. Вот на протяжении уже стольких лет сдаю с перерывом на беременность, на 2 беременности. И до сих пор продолжаю. Цель стать почетным донором. Я состою в регистре доноров костного мозга. Надеюсь, когда-нибудь пригожусь. Boshda endi qon bera boshladi. Minoning izlari bo'yicha ketdim deb o'rtoqlashdi Igor Ishparskiy. Ammo bugun uning yubileyli 40-chi donatsiyasi ham hozir u maqtovli donorlar ismligida. Приятно то, что ты кому-то помогаешь все равно. Потому что человеку это безвозмездно, то есть никакого ущерба нет. То есть я ничего не чувствую какого-то ущерба для организма. Наоборот, именно после сдачи крови такое приподнятое настроение, эндорфины, все, ты идешь такой довольный, мне нравится. Esingizga tushiramiz 18 yoshdan 35 yoshga qadarga 50 kilogramdan ortiq og'irlikdagi ham kronik yoki boshqa jiddiy og'riqlari bo'lmagan har kim donor bo'la ola. Maxsus asirlik talab etilmaydilar bilgichlar. Bori tek o'zing bilan pasport ham SNILS bo'lug'ina kerak. В регистре доноров костного мозга на данный момент всего 400 тысяч человек. Для того, чтобы встретить своего генетического близнеца, шанс всего лишь 1 на 10 тысяч. Поэтому чем больше будет желающих вступить в регистр доноров, которые пополнят регистр федеральных доноров костного мозга, тем больше будет шанс спасти чью-то жизнь. Esingizga tushiramiz, irotlar yilna 5 martaba xotin-qizlar 4 topqir qon topshira ola. Qon donatsiyalari orasida kimida 60 kun o'targa tegish. Liliya Gatina, Timur Safronov, Yo'g'onliqlar. Bu sizga yetkazib so'nggi ma'lumotimiz edi. Men Liliya Gatina, sizning bilan sog' bo'lasham. Esanin bo'lasiz. Летом варикоз прогрессирует. Остановите это сейчас. Диагностика ваших ног в клинике «Идеальные вены» за 1000 рублей. Звоните 25 35 23. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. Межгород поездки или доставка. Качай приложение Тек-Транспорт. Бронируй поездки в режиме онлайн. Однозначно оценишь понятный дизайн. Быстро, комфортно и в любой день. Поездки межгород доступны всем. Звездочка 701. Если транспорт необходим.